Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Мәскәүдә Татарстан мәдәнияты көннәре тәмамланды. Башкала тамашачыларына татар телендә нәфис фильмнар күрсәтелде, балалар әдәбиятына багышланган экспозиция тәкъдим ителде, иҗади очрашулар үтте. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республиканың сәнгать осталарының гала-концертын карады. Сәхнәдән Мәскәү мэры Сергей Собянинның котлауы да укылды. Рөстәм Миңнеханов үз котлауларын ирештерде. Biz gururlanabız, менә шундый булдыклы кешеләр, безнең дуслар, менә монда Мәскәүдә, гел Татарстан белән бергә, һәммәгезгә дә, эшегездә, тормышыгызда, шәхсән тормышыгызда уңышлар, бик менә бу начар ширләргә насип булмасын. Һәм гел бергә бер күрешү үзе бер гомер. Менә шулай күрешергә насип булсын. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Россия Тышкы эшләр министрлыгының халыкара хезмәттәшлеккә керткән өлеше өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Мактаулы бүләкне Россия Тышкы эшләр министры Сергей Лавров тапшырды. Ул Россия Тышкы эшләр министрлыгы белән хезмәттәшлекне актив үстерү өчен бирелә. Очрашу Мәскәүдә Тышкы эшләр министрлыгы бинасында узды. Шулай ук уртак проектларны гамәлгә ашыру, Россия ислам дөньясы төркеме кысаларында ислам дөньясы илләре белән үзара файдалы мөнәсәбәтләрне ныгыту турында фикер алыштылар. Буада берничә мөһим вакыйга булды. Капиталь ремонттан соң Буа медицина училищесының тулай торагы ачылды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында киләсе язмада. Үткәрелгән масштаблы эшләрнең нәтиҗәләрен Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков һәм республиканың төзелеш, трак-коммуналь хуҗалык һәм архитектура министры Марат Айзатуллин бәяләде. Министрлык җитәкчеләренә район буенча мәгълүмат бирелде. Аерым алганда, районда табый вазифалары белән тәэмин ителеш 98%-тан артык. Медицина хезмәткәрләренең уртача яше 49 яшь ярым. Шулай ук Марат Садыков һәм Марат Айзатуллин Буа бала тудыр йортында булдылар. Булачак беренче сыйныф укучыларына портфельләр тапшырылды. Буа мәктәпләрен тәмамлаганда бердәм дәүләт имтиханын югары нәтиҗәләргә тапшырган укучыларны котладылар. Казаннан килгән кунаклар Үзәк парк территориясендә агач утырту чарасында да катнашты. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Эшләүче пенсионерларга моңа кадәр индексацияләнмәгән түләүләр өчен компенсацияне эштән киткәннән соң барлык күләмдә капларга тиешләр. Компенсация түләү тәртибен пенсия фондында аңлаттылар. Добрый день. Эшләргәме, әле эшләүдән туктаргамы? Пенсия фондына шушы сорау белән шалтыратулар күп була. Эшләүләрен дәвам итүчеләр пенсияның индексацияләнү белән кызыксыналар. Кайбер оешмаларда өлкәннәр өстәмә акчасыз калмас өчен эштән китәргә гариза яза. Неофициально работаю, поэтому индексация начисляется. Если бы работала официально, то не было бы этой индексации. Эшләүче пенсионерларның пенсияләрен барыбер индексациялиләр, түләнмәгән барлык акчаны эштән киткәннән соң компенсациялиләр. Гамәлдәге законнар нигезендә пенсионер эшләгән чордагы барлык индексацияләрен исәпкә алып, хезмәт эшчәнлегенең кайсы вакытта туктатылуына карамастан тулысынча түләнә. Пенсионер эштән киткәннән соң 3 ай узгач пенсия күләме барлык эшләү вакытындагы индексация процентына карап арта. Гариза язарга кирәкми, ул автомат рәвештә билгеләнә. Эльвира Җамалетдинова, Диана Дасаева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казан поликлиникаларына грипптан прививка ясату өчен вакцина кайтарылган. Хәзер балалар өчен 10 мең, екле хатын-кызлар өчен 3700 доза вакцина запасы бар. Ультрикс квадри препараты 6 айлык сабыйларга һәм булачак әниләргә билгеләнгән. Шуңа күрә хәзер гриппка каршы барлык кешеләрдә прививка ясатыла. Элегрәк медицина учреждениеләрен ыллар өчен 65 мең доза сави грипп дозасы кайтарылган иде. Табиблар иммунитет эпидемия сезоны башланганчы формулашсын өчен хәзер процедураны узарга иң кулай вакыт дип искәртә. Грипптан прививканы яшәү урыны буенча поликлиникаларда яки Җиңү проспектындагы сәүдә үзәгендә вакцинация мобиль пунктында ясатырга була. Өстәвенә, аны коронавируска каршы вакцина белән бер үк вакытта ясатырга мөмкин.
Питреш районында умарталарының фәнни техник алгарышы темасына багышланган 15-ші халыкара семинар тамамланды. 3 көн дәвамында Татарстан, Россия төбәкләре һәм якын чит ил белгечләре бу өлкәдә фәннең роле, бал кортлары үрчетү, инструменталь орлыкландыру турында сөйләштеләр. Хәзер Татарстанда 200 меңнән артык умарта корты күч исәпләнә. Без Россиядә 5-нче урында. Республикада ел сайын 5000 тоннага якын бал сатыла. Форумда галимнәр һәм практиклар умарта күчләрен ничек саклап калу турында фикер алышты. Кыенлыкларның берсе агулы химикатлар белән агулану очраклары. Биредә дә умартачыларның авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре белән турыдан-туры элемтә булдыру мөһим. Әмма иң төп проблема варатоз. Сезон ахырында бал кортларына талпан утыра башлый. Белгечләр умарталарны эшкәрткәндә химикатлардан файдаланмаска киңәш итә. Экологик чиста алымнар да бар. Татарстанда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе дәвам итә. Лаиш районында Донецкий халык республикасыннан күчеп килгән 11 бала яши. Һәр кемгә мәктәп кирәк-яраклары тутырылган җыелмалар бирелде. Алар Кымлык авыл бистәсе мәктәбендә белем алачак. У нее, да, много друзей теперь будет, все у нее наладится, и это будет к лучшему. Донецкидан килгән балалар авырлыклардан соң ниһаять гадәти режимда яши башлый. Бу елгы 1 сентябрьне алар Лаиш районында каршылый. Беренче уку көне алдыннан теләктәшлек белдереп, якташлары да килде. Я хочу поблагодарить Республику Татарстан. Татарстанның якташларыбызны кабул итүенә без бик шатландык. Без үзебездәге җимерекләрне торгызырга тырышабыз. Балаларның иминлеккә чыгуына бик тә сөендек. Кымлык авылда Санта шифаханәсендә вакытлыча урнаштыру пунктында төрле яшьтәге 11 бала яши. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясендә Бердәм Россия партиясе һәр кемгә мәктәп җыелмасы әзерләде. Баларга без букчалар, уку язу әзбәпләре, мәктәп киемнәре, ботинкалар әзерләдек. Алар 1 сентябрьдә мәктәпкә теләп, зур шатлык хисләре белән барсын өчен тырыштык. Гадәттәгечә, мәктәп җыелмаларын ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар да, сәламәтлекләре читләнгән укучылар да ала. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары, Лаиш районы. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм күрсәтү проектын дәвам итә. Казаннан 4 яшьлек Тимофей Волковка да ярдәм кирәк. Малай церебраль паралич белән авырый. Дәвалау курсы таләп ителә. Гаиләнең дәвалауга акчасы юк. Бездән ярдәм көтәләр. Да, зеленый. Зеленый. Красный. Тимофийны якты төсләр айруча сыкландыра. Һәр уенчыкны карап, конструктордан үзенчә шәһәр макетын җыя. 4 яшьлек Тимофей церебраль параличтан интегә. Малай йөри алмый. Тик шул ук вакытта Тимофей бик аралашучан, барлык табибларны һәм балаларны үзенең елмаюы белән шатландыра. Күршедәге барлык балалар да аның янәшәсендә. 9 айда чагында ширенә шикләнгән идек. 6 айдан соң балалар утырып тора башлый. Ә ул утыртып куйгач та авышып төшә иде. 4 ел эчендә тернәкләндерү курсларын үтте. Берничә операция ясадылар. Безгә бик авыр. Хәзер малайда үсеш күзәтелә. Дәвалау курсы аның хәлен таңда җигләйтергә тиеш. Көн сайын Тимофей моториканы үстерә, йөрү стимуляторында дәвалана. Басып тору балансын сакларга өйрәнә. Сохраняющаяся спастика, она мешает двигаться. Хәрәкәт үсешен активлаштыру өчен чираттагы дәвалау курсында шөгыльләнергә кирәк. Хәзерге вакытта тернәкләнү буенча безнең төп бурыч малайның функциональ мөмкинлекләрен арттыру, гәүдәне төз тотарга өйрәнү, дөрес моторика үсешенә ирешү. Дәвалау курсына 447 мең сум тирәсе акча кирәк. Әти-әнисенең шул кадәр акчасы юк. 55-42 номерына дети сүзе белән СМС җибәреп, балага бергәләп ярдәм итә алабыз. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләйлә Зайнуллина, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары. Әгерҗи районында рәссамнарның Шулман буеның күп милләтле бизәкләре дигән халыкара пленер башланды. Анда илнең төрле төбәкләреннән һәм кайбер чит илләрдән 50дән артык рәссам катнаша. Осталар пумала белән яңа картиналар ясый. Аларның эшен булачак яшь рәссамнар да күзәтә. Үзләре дә акварель белән рәсемнәр ясый, картина ясау серләрен үзләштерә. Осталык дәресләре пленер эшенең бер өлеше генә. Рәссамнар районның татарлар, руслар, марилар, утмуртлар яшәгән авылларында иҗади очрашуларда уздыра.
уйнашта. Табигать күренешләрен, төрле милләт кешеләрен гариф-гадәтләрне рәсемнәргә төшерә. Пленер 28 августта тәмамлана. Аның йомаклары буенча Әгерҗе районында 10 күчмә күргәзмә оештыру каралган. Осталарның һәр кайсы берәр картинасын җирле музейга бүләк итәчәк. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.